Әссәламү галәйкүм, мөхтәрәм милләттәшләр! Төрле төбәкләрдә яшәүче халкыбыз тормышындагы һәм яшәешендәге кайбер вакыйгалар һәм очрашулар белән бу атна дәвамында сезне мин Инсаф Абдулла таныштырырмын. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, бүгенге чыгарылышта. Ульяновск өлкәсендә ана теле укытучылары киңәшмәсе. Китаплар бездә бар инде, шул проблема була, әкертенгә килә бара инде. Кайчан ата-аналарның нежеланиесе бар. Һәр авыл үз тарихын барлый. Һәр вакытны иманлы булган, мәчетләр булган, 30 нчы елларга кадәр. Соңыннан инде бездә дә мәчетләр алынган, төшерелгән совет власте елларында, ләкин урыны сакланган. Яшәеш чыганагы чишмәләрдә. Чувашия Республикасы Кармыш авылында 20-гә якын чишмә бар. Бүген аның бигрәк тә легендаларга бай Тәңкә чишмәсе төзекләндерелде. Печән базары гел яңарышта. Бу печән базары бик зур өлеш сала дип уйлыйм. Минем өчен генә түгел, менә Казан да үсеп китә дип уйлыйм. Милләттәшләребез дөнья буйлап сибелгән, ә безнең төп максатыбыз бер-беребез арасында аралашу күпере булдыру. Татарлар тапшыруы шушы көннәрдә Әстерхан өлкәсендә булып кайтты. Ә төбәктә 70 меңнән артык милләттәшебез гомер кичерә. 17 татар авылы бар. Иртәгәдән башлап без сезне аларның яшәеше, матур эш-гамәлләре белән таныштыра башларбыз. Ә хәзер кояшлы Әстерханга кыскача сәяхәт кылып алыйк. Милләттәшләребез күпләп яшәүче төбәкләргә сәфәрләребез дәвам итә. Без бүген Әстерханда. Су кирәк. Коточкыч. Бу чын табигый шартлары. Әле яңа гына елан күрдек. Нинди елан иде ул, Шамил абый? Уш, уш. Оныкларым куллана алалар аны. Исен дә камера аша биреп булса, бу бик гаҗәп булыр иде. Сабый чакта су буенда су чәчрәтеп уйнадым. Үскәчтән дә су чәчрәтеп уйнармын дип уйладым. Какой монда? Мин э, башымны өскә күтәреп, күкрәгемне чыгарып, мин татар дип горурланып инде киләм. Без бит инде Татарлар үзенә күрә зур, көчле милләт. Татарлар Әстерханда үзләренең телләрен белеп, бер-бересен белеп, бик яхшы торып киләләр. Ульяновск өлкәсе ана теле укытучыларының быелгы август киңәшмәсендә мәктәпләрдә татар теле укыту, гаиләдә милли тәрбия мәсьәләләре белән бергә киләсе елда бөтен Россия халык санын алу исәпкә алу хакында да сөйләштеләр. Дмитровград шәһәренең Габдулла Тукай исемендәге татар мәктәбендә татар, чуаш һәм мордва теле укытучыларының уртак җыенында яңгыраган кайбер фикерләрне Безнең бу төбәктәге хәбәрчебез Рәмис Сафин да тыңлап кайтты. Татар, чуаш һәм мордва теле укытучыларының уртак җыенын бергә җыйнап уздыру очраклы түгел, чөнки алар нинди генә телдә сөйләшсәләр дә, аларны бер үк проблемалар, уртак авырлыклар берләштерә. Өлкәнең Димитровград шәһәрендәге Габдулла Тукай исемен йөртүче татар мәктәбенә төбәкнең йөздән артык ана теле укытучылары җыелган. Елга бер тапкыр уза торган бу чарада һәр районнан да вәкилләр катнаша. Биредә узган уку елында башкарылган эшләргә йомгак ясала, кимчелекләрне бетерү, аларны хәл итү юллары турында сөйләнелә. Киләсе уку елында беренче мәртәбә Димитровградның 22 нче мәктәбендә Гакил Сагиров укуларын башлап җибәрергә тырышабыз. Ул укучыларның фәнни-гамәли конференциясе була. Менә анда без Ульяновск өлкәсе өчен генә түгел, Татарстаннан, Чувашиядән һәм Мордовиядән укучыларның эшчәнлеген күзәтербез дип өметләнәбез. Шулай ук киләчәктә дә без башка төбәкләргә семинарларга, семинарларга баруны планлаштырабыз. Татар теле укытучыларын теркәү барышында аларга Казаннан әле яңа гына кайтарылган дәреслекләр, методик кулланмалар, матур әдәбият та таратыла. Дәреслекләребез бар. Иң башта ундүртенче-унбишенче елларда авыр иде. Казанга барып, әниләр, әтиләр белән Казанга барып, үз акчабызга алып кайткан идек. Хәзер инде акча бүленеп бирелә җитәрлек күләмдә. Башка мәктәпләргә дә булышабыз. Китаплар бездә бар инде. Шул проблема була, әкертен генә килә бара инде. Кайчан ата-аналар Ның нежеланиесе бар бирмәскә. Шунарга күрә бар ОГЭ, ЕГЭ, каянда татар теле юк. Шунарга күрә алар уйлыйлар инде, татар теле кирәкми кебек. Татар теле һәм әдәбияты дәреслекләренә килгәндә, чыннан да соңгы елларда аларга кытлык юк. Татарстанның Мәгариф һәм фән министрлыгы быел да аларны илебезнең утыздан артык төбәгенә, шулар өстенә дистәгә якын ерак һәм якын чит илләргә, кирәк кадәрле бушлай таратты. Министрлыкның төбәкләр белән эшләү бүлеге хезмәткәре Гөлия Мусина белдергәнчә, быел Казан Россия төбәкләренә 2 миллион сумнан артык дәреслекләр җибәргән. Бу сан ел саен арта бара. Ульяновск өлкәсе мәктәпләре генә дә узган уку елы дәвамында 310 мең сумлык уку әсбаплары һәм дәреслекләр алганнар. Барлык классларда да дәреслекләр бар. Аеруча беренче класслар өчен безнең әлифбалар белән 100 процент тәэмин ителгәннәр һәм Хайдарованың беренче класс дәреслекләре белән тәэмин ителгәннәр һәм башка классларда да шундый ук хәл дип әйтергә була. Әмма шуны әйтәсем килә, соңгы вакытларда чыккан яңа технологияләр белән эшләү дәреслекләре бездә җитешеп бетми. Менә соңгы вакытларда без инде безнең Сәлам комплекты чыкты. Андый дәреслекләр безнең өлкәдә, безнең мәктәпләрдә әлегә юк. Шуларны алып булса, бик әйбәт булыр иде. Татарстанның Мәгарифне үстерү институты доценты Рузилә Фәттахова сүзләренә караганда, мондый үтенечләр белән бары тик Ульяновск укытучылары гына мөрәҗәгать итми икән. Мондый теләк-фикерләрне илебезнең башка төбәкләрендә дә ишетергә туры килә, ди Рузилә ханым. Шуңа күрә дә институт рус телле төбәкләр өчен махсус кулланмалар һәм программалар өстендә эшли башлаган. Татарстанда, Казан җирлегендә эшләнгән дәреслекләр менә шушы регионнарда укытучы, татар теле укытучылары өчен бик үк, балалар өчен бик үк туры килеп җитми диләр. Ие. Монда мохит проблемасы, компонент проблемалары, диалект үзенчәлекләре, болар барысы да бик исәпләнеп бетмәгән. Шушы уңайдан инде әле дәреслекләр дәрәҗәсенә бик әле барып җитмәдек, ләкин аерым менә сөйләшү өчен өйрәткечләр, үзөйрәткечләр характерында гына шундый эшләр Әкренләп даими рәвештә чыгып бара инде алар. Укытучыларның еллык киңәшмәсендә уку, укыту, дәреслекләр белән тәэмин ителү мәсьәләләре белән бергә гаиләдәге милли тәрбия хакында да сүз күтәрелде. Колхоз юк, авылда эш юк, бар да ата-аналар йөриләр инде каядыр вахтага. Ул бик начар да, бик начар. Ул семьяда воспитание да бик начар. Бала ата-анасы янында булмагач бала, ул бик начар. Бу уку елыннан байтак кына мәктәпләр атнасына алты көнлек укудан Биш көнлеккә күчү сәбәпле татар теле дәресләре саны тагын кыскартылган. Сәгатьләр кыскартылыр дип көтелә инде, безгә шулай дип әйттеләр менә. Күпмегә инде ничек? Төрле класста төрлечә. Ничек мөмкинлек бар, кыскартырга тырышмабыз диделәр. Мин әйтмим, дирекция гаепле диеп, ләкин менә сәгатьләр кыскартыла. Кайсы бер сыйныфларда ни атнасына бер татар теле, икенче атнага әдәбият. Менә шулай була инде ул. Атнага бер мәртәбә. Димитровградның Тукай мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты элеккечә, атнасына өч сәгать сакланып калган, ә балалар саны ел саен арта бара. Быелгы уку елына да безнең укучыларыбыз артты. Менә беренче сыйныфка да һәм шулай ук унынчы сыйныфка да 11 генә бала чыгарган булсак, быел инде 21 бала тупладык унынчы сыйныфка. Һәм шулай ук башка классларга да, башка сыйныфларга да балалар килде. Август киңәшмәсендә шәһәрдәге балалар бакчаларында этномәдәни төркемнәр ачу, аларга мөмкин булган кадәр күбрәк баланы җәлеп итү турында да әйтелде. Бу уңайдан Ульяновскиның 242 нче балалар бакчасының зур тәҗрибәсе бар. Без балалар белән татар халык уеннарын өйрәнәбез, өстәл, өстәл курчак театрлары уйныйбыз, татар әкиятләрен укыйбыз, үзебез дә балалар белән татар әкиятләрен куябыз. Ә методик кулланмаларны бу эшләрдә безгә татар автономиясе ярдәм итә. Август киңәшмәсендә Ульяновск мәгарифне үстерү институты директоры Сергей Андреев әле яңа гына кабул ителгән Ульяновск өлкәсендә туган телләрне үстерү концепциясе хакында әйтеп, бу документның Россия төбәкләрендә бердәнбер булуына басым ясады һәм өлкә хөкүмәте алга таба да туган телләрне өйрәнүгә беренче чираттагы бурыч итеп караячак, диде. Ә укытучыларга министрлыкның бүләкләрен тапшырды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Төмән өлкәсенең иң зур татар салаларының берсе Муллаш авылы. Монда халык тарихын һәм гореф-гадәтләрен бик кадерләп саклый. Быелгы Корбан бәйрәмендә алар бөтен Төмән өлкәсеннән кунаклар кабул иттеләр. Муллаш авылы тагын нәрсәләр белән данлыклы, нинди күркәм гамәлләр кыла? Алдагы язмада карагыз. Иһдинас сиратал мустакыйм, сиратал ләзина әнъамта аләйһим. Дүрт казан пылау һәм дүрт казан шулпа. Муллаш авылы бөтен Төмән өлкәсеннән Корбан бәйрәменә кунаклар кабул итте. Бу бәйрәм гасырлар буе дәвам итә. Безнең бөтен авыл кардәшләребез хәзерләнделәр. Э, ир, ир атларыбыз, э, хатын-кызлар барысы да өстәлләр ясадылар, бәлешләр пешерделәр, онашлар җәйделәр. Бөтен авыл, бөтен халык, балалар, э, укытучылар, врачлар, сельский советлар, пенсионерлар, бөтен бала-чага, бөтенесе дә булыштылар. Оста куллы хатын-кызларыбыз токмачны да 120 йомыркага басып кискәннәр. Бу һөнәр аларга каннан күчкән. Ә Муллаш авылы кунакларны каршы ала белә. Кичәдән э, пловка пловны э, э, пешергәле әзерләндек. Морковкалар, кишерләрне әзерләдек, кичәнек әзерләп куйдык кичтән, потому что шеген аның. Аннан соң иртәгәсен килеп, казаннар яктылар. Монда кән кеше, бер бер ун-унбиш кеше итте, булышты безнең монда. Бер кешенең эше генә түгел. В общем, без нимә кем су ташытты, кем утын ташытты, кем пешертте. Менә әлхәмдүлилләһ, Алла Тәгаләгә рәхмәт. Бүгенге байрамга без әзерләндек. Кунакларны көтәбез. Бәлешләр, шәңкәләр, кем ни пешерә алады, шаны пешердек. Тайын байрамнар сплачивать итте коллективны. Бергә эшләү бик күңелле. Йөзләгән дин кардәшебез бәйрәм белән котлау өчен килгән. Бу кадәр кунак Муллаш авылында еш булмый. Мәҗлес Коръән аятләре укудан башланды. Иһдинас сиратал мустакыйм, сиратал ләзина әнъамта аләйһим. Аксакаллар әйтүенчә, Муллаш авылындагы тормыш һәрвакыт дингә һәм милли гореф-гадәтләргә нигезләнеп бара. Фәнисә Зиннатуллинаның әтисе беренче имам була һәм 90 нчы елларда мәчет төзелешен башлап йөри. Авылыбызда 90 нчы елларда мәчет яңадан торгызылды. Э, үткән елны безнең авыл э, мәчетебезгә 25 ел булды. Менә шушы вакыт арасында авылыбыз һаман да шул дин юлында. Һәрбер бәйрәмне бездә үткәреп торганнар. Э, Ураса бәйрәмен, монда электә ниләр олылар күп иде. Ниләр икегә бүленеп даже ураса әлге бәйрәмнәрен ифтарлар кылып, ифтарларны икегә бүлеп авылда үткәреп торганнар. Бәйрәм хөтбәсен тыңларга бөтен авыл килгән, бигрәк тә яшьләр күп һәм аларның саны елдан-ел арта. Биш мәртәбә азаннар әйтелеп тора, биш мәртәбә гыйбадәтләр кылынып тора. Авылыбыз өчен теләкләр теләйбез. Хәерле булсын, бөтен мөселман адәмнәребез исән-сау булгалы насыйп әйләсен дип догалар кылабыз. Пышна ансамбле Муллаш авылының визит карточкасы. Җирле халыкның гореф-гадәтләрен җыеп туплап иҗат итә алар. Коллективка нигездә гаиләләре белән парлап йөриләр. Репетицияләр алар өчен һәрвакыт олы бәйрәм. Эш булмаса да, яшьләр туган якларын ташлап китми. Кире кайтып авылда төпләнәләр. Төмәннән 50 генә чакрым ераклыкта, Пышма елгасы буена утырган Муллаш авылы елдан-ел яшәрә һәм киңәя. Инсаф Абдулла, Софья Хәйруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Хөрмәтле тамашачылар, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Яшәеш чыганагы чишмәләрдә. Чувашия Республикасы Кармыш авылында 20-гә якын чишмә бар. Бүген аның бигрәк тә легендаларга бай Тәңкә чишмәсе төзекләндерелде. Печән базары гел яңарышта. Бу печән базары бик зур өлеш сала дип уйлыйм. Минем өчен генә түгел, менә Казан да үсеп китә дип уйлыйм. Татар халкында өлкән буыннан үрнәк алу гадәте бала чактан бирелә. Күп кенә затлы ул-кызларыбыз туып үскән җирләрендә күркәм гамәлләр кылалар. Киләчәкне кайгырталар. Чуашстан Республикасы Кармыш авылында гомер-гомергә чишмәләр ташланмаган. Хәзер аларны яшь эшмәкәрләр төзекләндерә. Анда безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Вакыйга булган урынга барганчы без авылның бер гаиләсенә кереп чыгарга булдык. Бакчадагы чәчәкләре җәлеп итте. Шакирова Зөләйха Абдулла кызы бик күп сынаулар аша узган икән. Йорты да янган. Тик аңа авыл халкы булышкан. Авыр чакта ташламыйлар бездә, ди ул. Ой, безнең авыл кешеләрен әйтеп бетергесез. Безнең авылда җыен миһербанлы, җыен шәфкатьле, җыен эшчән, җыен тату, матур халык яши. Авыл, авыл, авыл инде ул. Ул туган җир дип эзрәк генә әйтмиләр. Менә картайган көндә аны тора-бара көннән-көн аңлап барасың икән. Шул туган җил, җир тартканны, авылда яшисе килгәнне. Бу көнне балалары, оныклары кайткан, гөр килеп торалар иде. Бу дөньяда исәннәрнең кадерен белеп, үлгәннәрнең каберен белеп, дөньяда бер-беребезне онытмыйча гына, бер-беребезне хөрмәт итеп кенә Бу дөньяда яшәргә кирәк. Ә хөрмәт сүзе монда еш яңгырый. Инде вакыйга барган җиргә кузгалыйк. Менә безнең авылга шуны әйтәсем килә. 49 нчы елда Буа районына Татарстаннан Янтуган авылыннан килеп урнашкан Сультиевлар династияләре. Дүрт брат монда килеп, Чуваш җиренә, Кормыш җиренә килеп урнашканнар. Шунда гомер иткәннәр. Әйе, авылның тарихы бай, ул уналтынчы гасырга карый. Аны халкы өйрәнә, саклый. Монда һәр гаиләнең исәбе дә, гамәле дә телдә. Чувашия Республикасы Кармыш авылында егермегә якын чишмә бар. Бүген аның бигрәк тә легендаларга бай Тәңкә чишмәсе төзекләндерелде. Ә аны яңартып, матурлап авыл халкына бүләк итүче менә шушы егет. Беренчедән инде бу чишмә урыны без кечкенәдән уйнап үскән җир. Кичләр буе, көннәр буе вакытлар монда үтә иде. Ике авылны тоташтырып тора. Менә Карамыш белән Чинчас авылын. Соңгы эшләре түгел, Алла бирсә, безнең авылда менә Усман абый тарафыннан ясалган Кәйрәш чишмәсе бар. Шундый уровеньга җиткереп, шундый матур итеп, Усман абыйның уйларына бик рәхмәт. Рөстәм Салахутдинов, Хәмзә абый малае, Мәскәүдә бик зур урында эшли ул, генеральный директор Москва-Сити, управляющий компания Москва-Ситида. Атна саен дип әйтмәсен булса да, айга бер-ике кайтып, үзе организовать итеп, үзе җиңеп чыкты, төзеде. Үзе җанын, көчен бирде шул чишмәгә. Аның йөрәгендә еллар буе йөрткән менә шушы хыялны ул бүген тормышка ашырды. Без аның белән горурланабыз. Исән сау булсын, тәүфыйклы булсыннар, Ходаем. Менә без уже аңар карап бүтәннәр дә уже үз урамдагы чишмәләрне карыйлар, үз чыгырлардагы чишмәләрне тырышалар. Авыл алга барсын дип тырышалар. Барса, без дә шуңар тырышабыз. Шушы Тәңкә чишмәсеннән башлана безнең Кармышның тарихы. Риваятьләрне барласак, шушы авылга нигез салучы Кармыш бабай Тәңкә чишмәсе янында йоклый һәм төш күрә. Күп көмеш тәңкәләрне бал кортлары сырган. Ул тәңкәләрне байлыкка, ә бал кортларын нәсел артуга юрый. Кармыш авылының Тәңкә чишмәсе ул тарихта зур урын алып тора. Бу чишмәдә әле малайлар шул каптажны ачкач, карыйлар, 1962 ел дип язып куйганнар бетонга бармак белән безгә кадәрли эшләгәннәр бабайлар. Әйе, сокланырлык күренеш. Монда һәр эшкә ни өчен мин димиләр, ә мин булмасам, кем дип алыналар. Менә шундый матурлыкны күреп сокландык. Бик матур. Менә шулардан күреп үзебез дә үрнәк алабыз инде хәзер. Авыл халкына су бирү, сулы итү, ул бер изге эш. Саулык белән яшәргә язсын, авылны күтәрсеннәр. Мондый егетләр булганда авылның киләчәге әйбәт. Егетләр бик зур эшләгәннәр, молодцы. Һәр кеше үзенең туган җирен белергә тиеш. Авыл халкы канәгать, кунаклар да үз сүзләрен, тәбрикләүләрен җиткерде. Инде халык Бөйрәш чишмәсе янына юл ала. Бәйрәм дәвам итә. Бу безнең бәйрәм. Нәкъ менә шул исем астында инде унтугызынчы тапкыр Кармыш авылында әлеге бәйрәм уздырыла. Нәкъ менә авыл бәйрәме дә түгел, ә чишмә бәйрәме. Бүген инде ул яңа чишмәне төзекләндерү белән бергә булды. Концерт гөрли, ә Тәңкә чишмәсендә апалар яшьлекләрен искә алып моңлана. Суы да бик тәмле Тәңкә чишмәсенең. Су ул яшәү чыганагы. Ә инде шушындый авылның затлы егетләре барында авыл яшиячәк. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар Кармыш авылы, Чувашия Республикасы. Туган тел турында борчылсаң, үзеңнән һәм гаиләңнән башла. Казанда ике көн дәвамында гөрләп узган Печән базары моңа ачык дәлил. Баш каланы милли мөхиткә төрүче гаҗәеп матур заманча чара. Быел бу зур вакыйга меңләгән кешене үзенә җәлеп итте. Халык татарча сөйләште, татарча биеде, милли ризыклар белән сыйланды, үзенә кирәкле файдалы әйберләр сатып алды. Печән базары хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева күзәтүендә. Җиденче ел рәттән узучы печән базары үзенең масштаблары белән шаккатыра. Аның нигезендә, әлбәттә, элеккеге печән базарындагы кебек сату-алу. Быел, мәсәлән, 120 дән артык дизайнер катнаша биредә. Моннан тыш аш-су маркеты, экскурсияләр һәм кино, балалар майданчыгы, лекторияләр һәм башкалар, һәм башкалар. Ике көн рәттән узучы чараның программасы гаҗәеп бай. Алдынгы фикерле, милләт яшәешенә битараф булмаган яшьләр. Печән базары әнә шундыйларны үзенә җыя һәм шундыйларны үстерә, тәрбияли дә. Печән базары булгач, анын бит инде Тукайның шигырен искә төшерсәң, төп герое Кисек баш. Шуңа без уйладык, Кисек баш монда торырга тиеш. Мин анда куйдым инде QR-код. Кайсы QR-кодка карточка төшергәндә кешеләр күчеп керәләр минем Инстаграмдагы страницага. Шаккатам, яшьләр бирелеп шул эшләрне эшлиләр һәм үзләренең вакытларын салалар шуңа һәм шундый текә проектлар килеп чыга. Печән базары олысы һәм кечесе өчен үзен күрсәтү мөмкинлеге дә. Кечкенә Гыйззәт, мәсәлән, биредә инде берничә ел рәттән катнаша. Букет 50 сум! Букет 50 сум! Аның монда бу печән базарына берәр нәрсә сатып килеп, акча эшләп, менә шундый теләк белән без ул площадкага чыктык та, менә ә иң башта без нәрсә сатабыз дип уйлап утырган идек. Букет ясап, печән базарынга Продавать иттеләр. Итәбез. Сәүдәгәрлек татарның канында һәм ул саваплы эш дигән Мөхәммәд пәйгамбәр. Җиде ел элек башлангыч алган печән базары татарны уятты дисәң дә ялгыш булмас. Төрле төрле дизайнерлар килә, аларның эшләрен күреп үсергә тагын бер сәбәп инде. Туктаталар, сорыйлар, бу нәрсә дип атала, бу шулай итеп киеләме ул, поясмы ул. Мин сөйләп җибәрәм, бу хәситә икәнен, аны безнең татар хатыннары кигәннәр дип. Кешеләр дә күрсен дип, милли кием ул музейда гына яшәми, ул тормышта да яшәсен дип. Әйе, ихтыяҗ бар, аеруча түбәтәй, калфак популяр. Ләкин күпчелек халык көндәлек тормышына милли бизәкне кертергә ашыкмый, ояла, ди дизайнерлар. Кемнәрдер сорый даже, кая кияләр соң моны? Театрга гынамы? Мин әйтәм, аны урамга хәзер дә киеп чыгарга мөмкин. Тагын шунысы да сөендерә, гаиләдә бары тик татар мохите булдырырга телисең икән, моның өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Эшең юк икән, син атнасына ике тапкыр, белмим, инглиз теленә йөри аласың, әйме, йогага йөри аласың, үзеңне карый аласың. Хәзерге вакытта шундый күп способлар теге үз-үзеңә эш табу. Ни өчен татар егетләре өйләнергә ашыкмый, килен, кайнана мөнәсәбәтләре, бу һәм башка темаларга ачыктан-ачык сөйләшүләр дә уздырылды. Ашау, эчү дә байдан, биредә хәтта татар сырларына кадәр бар иде. Бусы нәни дигән сыр, качотто дигән бәләкәй башлы ясагач, шуңа нәни булып чыкты инде ул. Татар сыерлар булгач, татарча сырларга да татарча исем куштык. Барысы да хәләл безнең, безнең Мордовиядә казылык. Русиядә инде әйтергә була, беренче барадыр. Безнеке казылыгыбыз вакуумда, чөнки ул үзенең согын саклыйдыр. Анарга кирәкмидер теге особый условияләр дип для хранения. Берәр ел мөмкин сакланырга. Иң беренче әйтергә кирәк, авыл сөтеннән эшләнә. Без аның составын әйтмибез. Бары тик әйтә алам, авыл сөте смесь эшләнелә һәм киви, груша, татар десерты башлана чәк-чәктән. Чөнки татар халкының милли ризыгы ул, әлбәттә, безнең халыкта чәк-чәк. Безнең татар халкын хөрмәт итәбез, үзебез татарлар, шуңа күрә э, үзебезнең милли ризыкларыбызны э, бөтен дөньяга таратырга без әзер. Талантлы, креатив татар яшьләре белән танышуыбызны дәвам итик әле. Шуларның берсе язучы Рамилә. Рамилә, сөйләп кит әле, менә шушы китапны иҗат итергә бәлки сиңа нәкъ менә Печән базары этәргеч ясагандыр? Печән базарында булуыма мин бик шат. Һәм мин монда булырга инде 5 ел хыялланам. Ниһаять, мин килдем. И менә һәм менә минем китабымны тәкъдим итәргә минем өчен бу бик яхшы майданчык. Быелгы Печән базарының тагын бер үзенчәлеге күп санлы экскурсияләр. Иске татар бистәсе серләрен Галиәсгар Камал театры артисты Фәнис Җиһанша ачты. Менә татар бистәсендә һәрбер йортның үзенә күрә, үзенә хас тарихы бар. Анда яшәгән кешеләрнең биографияләре, нинди вакыйгалар булган, болар минем өчен бик тә кызык. Ә бүгенге чарага килгәндә, бу беренче, менә минем монда шушындый кечкенә генә группам бар. Без алар белән Казанның узганына нинди булган, карарбыз монда фотоларны һәм бүгенгесенә сәяхәт итәчәкбез. Кичке романтик Кабан күле буенда татарлар турында фильмнар карау дисеңме, экология дәресләре, Интеллектуаль уеннар, остаханәләр, төрле яшьтәге милләттәшләребез һәм башкала кунаклары өчен җаның ни тели, бар да бар иде Печән базарында. Тырыш, намуслы оештыручыларга сокландык, канәгать кунаклар өчен сөендек. Ә бу зур чараның кайтавазын без әле киләчәктә күрербез, яшьләрнең, балаларның татарча сөйләшүендә, милли үзаңы үсүендә. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Казан. Бүгенгә менә шулар, хөрмәтле тамашачылар. Без һәр вакытта сезнең сорау тәкъдимнәрегезне истә тотып эшлибез, сәяхәтләр кылабыз. Әле алда күпме ачылмаган төбәкләр, шәхесләр бар. Хәбәрләшеп яшик. Сау булыгыз.